Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala nebiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in amma ba'd. Bugün 5-nji zor günahlarını alıp kitemiz. Bu bizning indi Qur'anda qarasak, namaz bilan indi bir rattan kela, ul har vaqtda da o'zigini ayırım yermi. Namaz artından indi yeri biri. U bizning indi zakat beru. Hem indi kişi şuşu zakatni төләмей икән, яки шушыңа indi соранлана, яки моңа төләве кирәк түгел ди. Hem indi шуңа каршылык күрсәтә икән закат төләүгә инде бу бик зур гөнаһлардан санала. Моңа шулай Аллаһ Тәгалә инде каты газап белән куркыта. Бу дөньяда да һәм ахирәттә дә инде. Бу безнең 5-нче зур гөнаһлардан санала. Һәм менә бу закат у малның чистарыну, паклану һәм малга бәрәкәт бирә торган бер гыйбадәтнең төре. Закатның мәгънәсен инде галимнәр теге бәян кылганда, нәрсә соң закат дигәндә, ул шушы чистарыну, паклану, малның бәрәкәте дип аңлаталар инде. Чөнки без беләбез, кәсеп кылгандан да, яки инде сәүдә эшендә инде төрле гөнаһларга юлыгырга мөмкин без. Анда үзебез дә белмичә. Сәүдәдә анда ялгыш онытылып теге алдап җибәрергә мөмкин без, яки начарны әйбәт дип әйтергә мөмкин без. Кәсеп иткәндә анда, мәсәлән, берәр эшне эшлибез икән, җиренә җиткереп эшләп беткермәскә мөмкин без инде теге насовесть инде русча әйткәндә инде әйдә ярый дип тә калдырырга мөмкин без. Әмма ләкин без итнең мөселманнар, Аллаһка иман китергән кешеләр җиренә җиткереп эшләргә тиешбез нәрсәне дә эшлибез икән. Әгәр дә без шул эшнең остасы икән, без моны эшли беләбез икән, кеше бездән килә икән, моның инде сәләтебез, гыйлемебез, тәҗрибәбез бар икән бер эштә, без моны инде Аллаһ Тәгалә күреп тора дип, кеше күрмәсә дә җиренә җиткереп эшләргә тиешбез. Әмма ләкин менә шушындый теге җиңеллек аркасында инде берәр эшкә салкын карау аркасында җиренә җиткереп эшләмибез икән, бу шулай Аллаһ каршында инде без җавап бирәчәкбез инде. Һәм инде моңа алган хезмәт хакыбызда инде ниндидер микъдарына без хаклы булмыйбыз. Чөнки тиешенчә үтәмәгәнгә күрә. Һәм менә шушы кәсепләребездә, сәүдәләребездә шундый кылган кимчелекләребез аркасында малларыбызны чистартыр өчен без менә шушы закатны бирергә тиешбез инде. Менә бу малыбызны инде кәсебебезне чистарта, паклата һәм аңа инде бәрәкәт бирә. Менә бу бер шундый хикмәте булып тора. Икенче хикмәте инде Аллаһ Тәгалә шундый гадел хикмиясе, менә бу факирлар белән байлар арасындагы менә бу аралыкны инде якынайтыр өчен. Чөнки без беләбез, байлар инде күбәеп, маллары артып китсә, факирлар арасында шундый теге аралык барлыкка килсә инде, бу җәмгыятькә моның тискәре йогынтысы бик каты була. Ни өчен дигәндә, чөнки Аллаһ Тәгалә факирларның хәләтен дә кайгырта һәм байларның да хәлен кайгырта. Әгәр дә шушы аралык зурая икән, киңәя икән, байлар артып факирларга ярдәм итмиләр икән, факирлар нишләр? Бунт күтәрергә мөмкиннәр. Шулаймы? Революция ясарга мөмкиннәр, анда байларны таларга, үтәргә, байлыкларын җәбер зулым итеп алырга мөмкиннәр. Һәм инде шулай ук инде байлар факир мискиннәргә бирмичә, факирларга тормышларын көн күрешен инде күрергә авыр туры киләчәк инде. Ашарларына булмый анда, мәсәлән, кемгәдер операция кирәк була, уна операция ясата алмый, үлеп китә һәм рәнҗеше карашы төшә байларга ярдәм итмәгән өчен. Шуңа күрә монда шушы дошманлык барлыкка килмәсен өчен факирлар белән байлар арасында Аллаһ Тәгалә шушы закатны фарыз кылган. Байлыгын нисапка тулды икән, син факир мохтаҗларга ярдәм итәргә тиешсең. Бу сиңа малыңны саклап калдырырга да ярдәм итә, файда бирә, һәм шулай ук инде факирларга да тормышларын инде алып барырга, аларның инде кирәк-яракларына, сәламәтлеген кайгыртырга, ашарына, эшеренә шулай ук ярдәм итә. Һәм менә монда күрсәк, Аллаһтан шушы гаделлеген, менә монда байларны да кайгырта, зыян килмәсен дип, аларның байлыгына да, байларга да, һәм инде кайгырта факирларның хәлендә, алар да әйбәт кенә яшәсеннәр дип. Ашарларына да булсын, киемнәре дә булсын, анда даваланырга да акчалары булсын дип, Аллаһ Тәгалә ике төр җәмгыятьтә булган кешеләрне кайгыртып тора. Һәм менә бу шулай закат бирү
ислам диненең инде тагын бер матур күренеше, закатның медине 8 кемгә бирелә торган ние бар, кемгә бирелергә тиеш булган инде кешеләр төркеме бар. Шуның бер төркеме дә әле ислам динендә булмаган, әмма ләкин ислам белән кызыксынган, исламга якын булган кешеләргә бирелергә тиеш. Менә шушы исламның инде бер күркәм ягын күрсәтеп, менә безнең динебездә инде мал белән ярдәм итү бар дип, кеше күңелен яулап, ислам диненә кирип китсен өчен шундый яхшы яктан күрсәтү ниедә бар. Яхшы яктан инде күрсәтү ягы бар. Һәм менә бу закатны инде әгәр дә кеше белә торып инде бирми икән, бу вакытта инде бу бик зур гөнаһлы була. Һәм моның артыннан инде Аллаһ Тәгалә газаплы яшәг инде бу дөньяда да һәм ахирәттә дә инде. Әгәр дә инде кеше инде белмичә инде моны белмәгән булса инде, әгәр дә тәүбәләр кыла икән, Аллаһ Тәгалә инде бу кешене инде гафу итәчәк инде. Һәм закат килгәндә аның инде 2 шарты бар. Закат бирер алдыннан аның 2 шарты үтәлергә тиеш. Беренчесе нисаб. Нисаб ул күләме, микъдары тулырга тиеш. Моның инде безнең ислам динендә 2 төре бар. Галимнәр әйтте инде көмеш микъдары ул 595 грамм. Безнең акчага күчерсәк инде ул якынча 18 мең тирәсе инде. Һәм бар алтын белән, алтын микъдарында ул 85 грамм. 85 грамм хәзерге көндә инде якынча 200 мең тирәсе инде. Әгәр дә кешенең менә шушы микъдары акчасы инде, мәсәлән, алтыннан бирә икән, ул 200 мең микъдарына тулды икән, ул аның инде сейфында ятамы анда, кесәсендә йөримы анда, өендә торамы. Һәм икенче шарты хаул, 1 ел микъдар үтә икән, 1 ел вакыт үтә икән, һәм шушы 200 меңнән дә инде кимими икән, моның акчасы ул закат бирергә тиеш. Көмештән инде шулай ук. Әгәр дә 18 мең акчасы инде, әгәр дә кеше көмештән бирәм ди икән, шулай рөхсәт ителгән. 18 меңнән дә кимими икән, моның акчасы ел дәврендә инде бу шулай инде закат бирергә тиеш. Монда инде галимнәр арасында хилаф. Без алтыннан бирергә тиешме инде, көмештән бирергә тиешме инде. Монда галимнәр әйттеләр, карарга кирәк ди җәмгыятьтә фақир мискиннәргә кайсысыннан бирү инде файдалырак. Әгәр дә без бүгенге көндә карасак, мәсәлән, көмештән чыгару ул фақир мискиннәргә, мохтаҗларга инде күпкә файдалырак. Ни өчен дигәндә, чөнки алтыннан бик әз кеше генә бирә, шулаймы? Чөнки 200 мең ул бик зур акча, һәм бөтен кешенең дә хәтле акчасы җыелып бетмәскә мөмкин. Әмма ләкин 18 мең монда инде җәмгыятьнең күп кешесе бирергә мөмкин. Чөнки 18 мең ел дәврендә инде син кимемәсә, анда җыеп куйган яки әҗәткә биргән акчаларың булса инде син закат бирергә тиешле буласың. Шуңа күрә көмештән бирү ул безнең инде мохтаҗ кардәшләребезгә файдалырак булып тора инде. Һәм закат күпме бирелергә тиеш? Закат бирелергә тиеш 40тан 1 өлеш, ягъни 2,5% була инде. Мәсәлән, 100 мең инде безнең ел дәврендә ятты икән, тик торды икән, яки әҗәткә биреп тордыганда, һәм инде кимемәде икән 100 меңнән, без инде 2,5 сумны инде закат бирергә тиешбез инде. Бу көмештән санаганда инде. Әгәр дә инде 200 меңнән саныйбыз икән, 200 мең инде ятты икән ел дәврендә, тик торып инде без вакытта 5 мең елына бер тапкыр инде шушы закатны бирергә тиешбез инде. Бу бит инде закат шул ук садака, шулаймы? Садака мал белән инде мохтаҗларга ярдәм итү инде. Менә бу закат садаканың фарыз булып тора. Безнең бит инде садака белән нәфил садакалар бар. Үзебездән бирәләр, безнең нигенә вакыт булмасын. Ләкин закат садакасы ул фарыз булган садака инде. Әгәр дә без моны бирмибез икән, нәрсә дидек? Без шушы фақирларның хакына кергән булабыз. Чөнки безнең шушы сумма сакланды икән, нисапка тулып 1 ел үтте. Менә бу 2,5%, 40тан 1 өлеше, ул безнең өлеш түгел, ул кемнеке? Ул фақирлар өлеше. Аллаһ Тәгалә безгә фарыз итте фақирларга бирергә. Һәм безнеке түгел ул. Менә ул 100 меңнән 2,5, 200 меңнән анда 5 мең, 1 миллионнан 25 мең, ул безнең акча түгел. Әгәр дә кешедә шундый акча була икән, ул фақирларныкы. Безнең аңа тиергә, аны ашарга, аңа бүтән нәрсә кирәк-ярак алырга безнең хакыбыз юк. Чөнки Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ул фақирларныкы диде инде. Һәм менә бу закатны бирмәү
аның куркынычлыгы турында инде без кайбер аятларны, кайбер хадисларны алып китербез инде. Иң беренче Аллаһ Субханаһу ва Тааля Фуссилат сурасында 6-7 аятларында әйтә: "Вайлул лил мушрикин" ди. Үкенеч, кайгы, хәсрәт булсын ди кемнәргә ди? Шушы мушрикләргә ди, Аллаһка тиңдәшлек кылып яшәүчеләргә ди. Кайсылары ди? Аллазина латуна ззака ва хум бил ахирати хум кафирун ди. Кайсылары ди? Шушы закатларын бирмиләр ди, һәм ахират көнендә ди имансызлардан булачаклар ди. Менә монда инде үкенеч булсын ди, шушы тиңдәш Аллаһка тиңдәшлек кылган кешеләргә ди, һәм закат бирмәүчеләргә ди, ахират көнендә ди, булар ди имансыз булачаклар ди. Менә монда инде закат бирмәүчеләрне Аллаһ Тәгалә әйтә, нәрсә ди? Имансызлар ди инде. Һәм икенче аятында әйтә, монысы инде тагын да куркынычрак инде. Тәүбә сүрәсенең 34-35 аятларында әйтә Аллаһ Субханаһу ва Тааля: "Валлазина якнизуна ззахаба вал фиддата ва ла юнфикунаха фи сабилиллахи фабашширхум би'азабин алим. Яума юхма алейха фин-нари джаханнама فتكوى بها جبابهم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون دي. Allah Subhanahu wa Ta'ala әйтә: "Барды шундый кешеләр ди, алар алтын һәм көмешне ди җыярлар ди. Һәм Аллаһ юлында инде бер дә бирмәсләр ди. Ягъни менә шушы закатларын, фарыз булган садакаларын ди Аллаһ юлында сарыф итмәсләр ди. Һәм аларга ди каты газап булыр ди. Һәм җыйган алтын көмешләре ди ахыр заманда тамык утында ди кыздырылып ди, маңгайларына, кабыргаларына, аркаларына ди бастырырлар ди. Шушы җыйган малларын ди, алтыннарын, көмешләрен ди. Һәм әйтерләр ди: Булар дөньяда вакытта үзегез өчен җыйган алтын һәм көмешләрегез ди. Инде саранлык белән җыеп сакланган малларыгызның ди газабын татыгыз ди. Менә монда инде ачык дәлил булып тора, менә безнең җыйган малларыбыз, җыйган алтын көмешләребез нишләячәк? Кыямәт көнендә инде безнең аркаларыбызга инде кыздырылып бастырылачак. Әгәр дә без шушы алтын көмешләребездән, байлыгыбыздан инде закатларыбызны, малларыбызны чыгармаган булсак. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля Имран сүрәсендә шулай әйтә: "Ва ла яхбасанна аллазина ябхалуна бима атахумуллаху мин фадлихи ва хува хайрул лахум бал хува шаррул лахум. Sayatawafquna ma bakhilu bihi yawmal qiyamati wallahu mirathus samawati wal ardi wallahu bima ta'maluna khabir." ди. Аллаһ биргән ниъмәтләренә ди саран булучылар ди. Моны үзләре өчен хәерле дип уйлыйлар ди. Менә кеше нәрсә дигән сүз? Кеше бит инде малны җыя, һәм ул күп итеп җыйгач, ул аны үзе өчен хәерле дип уйлый ди. Ягъни акча күп булу, ул миңа инде бәхет, сәгадәт китерә дип уйлый. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә нәрсә юк ди. Аларга ул киресенчә явызлыктыр ди. Чөнки без беләбез, кеше уртача хәлле булганда, факир булганда бәрбер күбрәк ахират турында, бу мусульманнар турында сүз бара инде. Күбрәк инде Аллаһ турында уйлый, күбрәк гыйбадәт турында уйлый. Байлыгы, малы артып киткәч, ул күбрәк инде дөньяга тартыла башлый. Тегендә бара, монда бара, дөньяның зиннәтләре белән кызыга башлый. Һәм аның Кур'ан укырга да, мәчеткә йөрергә дә, изгелек кылырга да вакыты калмый. Чөнки инде малы күбәйгәч, аның мөмкинчелекләре күбәя, һәм ул мөмкинчелекләрне куллана, шушы хәерле дип уйлап, ахиратны оныта башлый. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ул сезгә киресенчә явызлыктыр. Әмма ләкин инде бу аңлатмый, бай булырга кирәкми, байлык җыярга кирәкми, юк. Син үз хәлеңне белеп, син инде эшләргә тиешсең, кәсеп итәргә тиешсең, әмма ләкин фарыз булган садакаларыңны биреп, үз вакытында инде тиешле гыйбадәтләреңне үтәп, син ахиратны уйлап, Аллаһка шушы малың якынайта торган булырга тиеш. Киресенчә ерагайта торган явыз мал булырга тиеш түгел. Шул вакытта байлык инде сиңа хәерле була, Аллаһка якынайтса ул сине. Һәм дәвам итеп әйтә аятны, саранланган нәрсәләрне ди, Аллаһ Тәгалә ди, ахыр заманда аларга муенса итеп киертер ди. Менә шушы саранган малларыбызны
муенса теге мәрҗәннәр шикелле инде безгә инде тагыр. Чөнки беләбез, авыр нәрсә таксак, муеныбыз асылынып төшәчәк, шулаймы? Күкләрдә һәм җирдә булган нәрсәләр барысы да Аллаһныкы ди. Аллаһ сез эшләгән нәрсәләрне хәбәрдардыр ди. Менә бу тагын бер аят булып тора. Менә монда инде шулай ук, менә бу байлык турында сүз бара. Әгәр дә байлыктан инде шушы фарыз булган садакаларыбызны Аллаһ юлында сарыф итмәсәк, муеннарыбызга инде тагачаклар инде. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу бер кеше килеп сорагач, "Я Расулуллаһ, миңа җәннәткә кертә торган амәлләрне әйт әле" ди. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу әйтте, Аллаһка тиңдәшлек кылмыйча ди, аның бер үзенә генә гыйбадәт кыл ди. Менә күрәбезме? Нинди генә аятны, нинди генә хадисны алсак та, иң беренче урында нәрсә бара? Аллаһка тиңдәшлек кылма. Ягъни бу иң әһәмиятле нәрсәләрнең берсе, иң куркыныч гөнаһларның берсе. Әгәр дә Аллаһка тиңдәшлек кылмыйча бер үзенә генә гыйбадәт кылсаң ди, бүтән илаһларны инде ялган дип, батыл дип танып, Аллаһ кына хакыйкый илаһ дип, аның үзенә генә табынсаң ди, бер сәбәп булып тора ди, җәннәткә керергә ди. Һәм инде ди, икенче сәбәп намаз укысаң ди. Өченчесе ди, закатыңны түләсәң ди. Менә монда инде безнең нәрсә? Бу темабызга кирәкле дәлил, закатыңны түләсәң ди. Әгәр дә нисапка тулып инде хаул үткән кеше закатын түләсә генә җәннәткә керә ди. Һәм инде туганлык җепләрен саклады. Менә бу 4 төрле сыйфат ди, сиңа да ярдәм итә ди җәннәткә керергә. Бу Бухари җыентыгында килә торган хадис булып тора. Менә бу хадистан алабыз нәрсә? Закатны түләү. Һәм инде икенче хадистә килә, шулай Пәйгамбер саллаллаһу әйтте. Бухари риваятында килә торган хадистә инде кыямәт көнендә ди, Аллаһ бүләк иткән малдан ди закат бирмәгән кешенең алдына шул байлыгы башында ди ак таплары булган, күз астында ди кара таплары булган йылан рәвешендә киләчәк ди. Шушы безнең җыйган малыбыз инде, шундый куркыныч бер йылан рәвешендә киләчәк ди. Һәм бу көнне ул йылан ди шундый кешенең муенына чорналып ди, муенына чорналыр ди шушы йылан инде. Һәм инде теш казнасыннан тотып ди, моннан тотып чорналып инде теш казнасыннан тотып буып ди, әйтер ди, менә мин синең байлыгың ди, мин синең зиннәтләрең ди. Һәм шушы түбәндәге аятны укыр ди. Аллаһтан бирелгән ниъмәткә саранланган кешеләр ди, моны үзләре өчен яхшырак дип уйламасыннар ди. Ягъни йылан безнең шушы җыйган байлыкларыбыз инде йылан рәвешендә килеп, безнең муеннарыбызны тотып, нәрсә диячәк? Сез саранланганыгыз, шушы малларны Аллаһ юлында сарыф итүдән закат бирүне үзегезгә хуп күрдегез ди, һәм инде мал җыюны яхшы дип уйладыгыз ди, әмма ләкин инде кыямәт көнендә сез малларыгыз белән буылырсыз ди. Менә бу шулай безне куркыта торган инде хадис булып тора, Бухари җыентыгында килә торган. Әгәр дә инде без шушы малларыбыздан инде Аллаһ безгә фарыз иткән инде факир мискиннәрнең хакын бирмәсәк, безгә инде куркыныч рәвештә киләчәк, яки анда муенса ясап безгә инде тагачаклар, муеныбыз инде бик каты асылачак, яки инде йылан рәвешендә килеп инде безне бик каты буачак шушы малларыбыз инде. Шуңа күрә менә бу закатны бирмәүдән инде безгә инде куркырга кирәк һәм сакланырга кирәк. Бу закат бирү инде бөтен мөселманнарга да фарыз түгел. Әйткәнемчә инде шушы шартлар үтәлсә генә инде акчалы, хәлле, байрак мөселманнарга фарыз булып тора. Ләкин әйтеп торам, тагын бер искә төшерә кирәк. Менә кеше инде уйларга тиеш инде. Ул закатын шушы көмештән чыгарамы, яки инде алтыннанмы? Әгәр дә инде көмештән чыгара икән, монда күбебез инде без закат бирергә тиешле булабыз. Чөнки инде 18 мең хәзерге көндә инде ул ел дәврендә караганда күп акча түгел. Чөнки кемдер кеше теге акча җыя нәрсәләр алырга булса да инде аның 18 меңнән артык акчасы инде өендә сейфында ятырга мөмкин. Әгәр дә шундый суммадан бирәм дип, мин закат бирергә тиешле дип караса, инде ул закатын бирергә тиеш. Кемдер инде 200 меңнән алтыннан чыгарам дисә инде, ул инде 200 меңнән арткач кына чыгара тиеш. Әмма ләкин иң хәерлесе инде
галимнәр ничек әйтә, җәмгыятькә кайсысы файдалы инде? Безнең җәмгыятькә бүгенге көндә инде көмештән бирү инде ул файдалырак булып тора инде. Шуңа күрә монда инде һәр кеше үзенең хәлен үзе карый инде. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля безгә тауфик хидаят бирсен. Әгәр дә инде безгә мал, байлык хәерле икән, Аллаһка якынайта икән, җәннәткә керүгә бер сәбәп була икән, Аллаһ Тааля безне байытсын, малларыбызны арттырсын. Ә инде байлык безгә бик каты фитнә икән, Аллаһ Таалядан ярагайта икән, җәһәннәмгә керүгә сәбәп була икән, бу вакытта Аллаһ Тааля инде бу хәерсез малдан безне ярагайтсын инде. Һәм Аллаһ Тааля иң хәерле, Аллаһ Тааля безгә инде нәрсә хәерле ул үзе генә белә, без белмибез. Һәм Аллаһ Тааля шушы иманыбызга карап инде үзе бирәчәк инде шушы малны, шушы байлыкны инде. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля тауфик бирсен, кемнең инде шушы закат малы нисапка тулып инде хәүлгә тулды, аларга инде шушы иманның ныклыгы бирсен, шушы закатларын бирергә инде, фарыз садакаларын биреп инде Аллаһның газабыннан имин булып инде һәр барчабызга да инде фирдәүс җәннәтләренә кереп, Аллаһның хузурына күчеп, бәхет сәгадәттә яшәргә насыйп булсын. Субханакалла бихамдик ва ашһаду ан ла илаһа илля антә, астагфирука ва атубу илейк.